Балаларга күз тимәсен өчен укыла торган дуга. Аузу бикалиматиллахи таммати мин кулли шайтанин ва хамматин ва мин кулли айнин ламма. Һәр шайтаннан, зарарлы әйберләрдән, күз тидерә торган һәм начар күзләрдән Аллаһ Тәгаләнең камил сүзләренә сыенам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сезне Сабылар остаханасында күрүебезгә шатбыз. Бүген бездә кунакта янәдән Мустафа, Алсу, Хаят, Абдулгазим, Асия һәм мин Руфина остаз булам. Бүген без сезнең белән тагын бер матур әйбер ясыйбыз. Бу нәрсә? Намаз. Намазмы бу? Намазлык. Намазлык. Нәрсәгә кирәк намазлык? Намазлык. Әйе. Нигә намазлыксыз да намаз укып булмыймыни? Матур. Намаз укыган җир матур булырга тиеш. Тагын нинди булырга тиеш? Чиста булырга тиеш, әйме? Чиста булырга тиеш. Безнең татарларда электән намазлыкны чиккәннәр. Бу безнең чигелгән түгел, без аны буяулар белән ясаячакбыз. Ләкин әбиләр, бабалар элек чигеп эшләгәннәр. Намазлыкның уртасында менә мондый михраб формасында арка ясалган. Анда ичендә бер нәрсә дә ясалмый, ә читләрен чәчәкләр белән бизиләр. Бу чәчәкләр чәчәк ата торган бакчаны хәтерләтә. Син ишкәдә ясыйсың диде. Ярар, карарбыз. Михраб нәрсә соң ул? Михраб ул мәчетнең кыблага карап торган өлеше. Мәчеткә кергәч михрабка карыйсың да, аха, монда карап намаз укыйсы икән дип беләсең. Бу намазлыкны ясар өчен безгә нәрсәләр кирәк буласың әле? Буяулар кирәк булачак. Акрил буяулар, бу буяулар махсус тукыма өчен. Туктале бәрәнгә җиткәнче баш нәрсә кирәк? Тукыма кисәге кирәк булачак, пумала кирәк, карандашлар кирәк булачак, салфеткалар һәм иң мөһиме безгә кирәк булачак бәрәңге. Бу бәрәңгедән без штампиклар ясадык. Ничек итеп штампик ясап була бәрәңгедән? Кисәбез дә бәрәңгене. Үзегез теләгән бизәкне карандаш белән төшерергә була һәм очлы пычак белән кисеп алабыз. Һәм безнең бизәгебез кабарык калырга тиеш. Шунда буяу сылагач, сылыйбыз да, булай төшерәбез һәм аның изе калачак. Ясыйбызмы? Эшне башлыйбызмы? Нәрсәдән эшне башлыйбыз? Буяудан башлыйбыз дип уйлыйсыз. Тагын нәрсәдән эшне башлап була? Кисточкадан башлап була тагын? Бәрәңгедән башлап була. Әйдәгез, эшне без бисмиллаһдан башлыйк әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәзер мин сезгә ясап күрсәтәм. Аннан соң сез дә ясаячаксыз. Мин сезгә ярдәм итермен, ярыймы? Михрабны ясар өчен безгә кирәк булачак өлге. Мин кагазны кистем, менә булай итеп. Башта карандаш белән ясадым да кагазга, аннары кистем һәм монда төшердем. Хәзер мин аны күрсәтәчәкмен, ничек төшерәбез. Менә минем тукыма. Һәм мин аның уртасын табырга кирәк. Мин аны менә булай итеп бөклим, уртасы күренеп торсын өчен. Менә мин бүкләдем, күрәсезме? Сызык барлыкка килде. Менә шул сызыкка куям да өлгене, карандаш белән төшерә башлыйм хәзер. Менә яртысы булдымы? Хәзер икенче яртысын ясыйм. Килеп чыктымы безнең михраб формасы? Чыктымы? Әйе. Хәзер мин аны үзем теләгән буяулар белән буяячакмын. Мин алыйм әле үземә шәмәхәтсен. Дусларым, без ул япкычлар киеп утырдык, чөнки акрил буявы киемгә эләксә, аны бетерүе бик авыр. Мин хәзер бөтен җирендә күрсәтеп тормыйм сезгә, менә аңлыйсыз әйме, менә шулай итеп пумала белән йөртәбез дә ясаган сызыгыбызны. Безнең сурәт барлыкка килә. Ясадык, ясап чыгабыз бөтен җиргә. Хәзер кирәк безгә нәрсә? Штампиклар кирәк булачак. Менә мин зәңгәр төсем кирәкми, мин аны сөртәм салфеткага һәм икенче төсне алам. Монысы икенче төрле сыйгырак шәмәхә. Алам штампикны һәм менә бу чәчәкне буйым. Буяу белән.
Ахырыга чыкса да ярый. Һәм бизәк төшерәм. Бисмилла. Чыктымы чәчәк? Матурмы? Ясаганда менә бу сызыктан ясама, сызыкның иченә чыкмагыз. Менә шушы сызыкның читләрендә генә ясыйбыз, ярыймы? Менә монда читләрендә ясыйбыз, төрле бизәкләр. Монда төрле бизәкләр бар. Монда яфрак бар. Менә монда лалә чәчәге бар. Менә монда 5 таҗлы чәчәк бар. Ачабыз тукманы, җыеп куябыз. Хәзер әйдәгез уртасын табабыз. توازن الحياة رقيها وجود عالم جميل رسالة لها تيسير فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت فيا أزيان كل زين بك يزين بك يزين بك يزين كل وقت تيرارارارارا. Әфәрин дусларым, шундый матур намазлыклар килеп чыкты. Хаятныкы шундый ачык төсләрдә сары, кызыл сары төсләр кулланган. Мустафаныкы шун ирләрчә зәңгәр төсләрдә име? Булдырдыгыз. Бу бик авыр эш иде, ләкин сез аны эшләп чыктыгыз, машалла. Дусларым, сездә йөгездә шундый эшләр, шундый намазлыклар ясап карагыз. Хәзергә сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам.